Гаяз Исхакый көз әсәреннән үзек. Мәрфүгә әбинне алып өйгә кайттык. Без кайтканда әти яткан булса да, әни чәй әзерләп көтеп тора иде. Энем бик тиз генә чәен эчкәләде дә китеп ятты. Мин әллә әнигә шул вакыйганы сөйләргәме юкмы дип уйлап торганда, әни, нәрсә уйламассың? Әллә берәр сүзең бармы? Дип сорады. Әнидән яшәргә өйрәнмәгәнгә, бар шул, дип инәсеннән җибенә кадәр әнигә вакыйганы сөйләп бирде. Әни башын салый тыңлады да, менә әтиң шулнан курка инде, театрга йөрүне яратмый, кем очраса шуның белән кызларга танышып йөрергә ярамый диде. Мин юк, ул начар кеше түгел, дип кызып аны якладым. Аннары үземнең сүземнән үзем уялып кызардым. Әни башта бар да яхшы була ул, аннары гына начарлана, кызларга сак булырга кирәк. Ата-ана белмәгәнгә бала чаганы сакламый диде. Мин төн буе шатлыклы пыркулы төшләр белән борчылдым. Иртә белән торып, чәйгә утырганда әтинең кыңгыр карашын күреп, күңелем бераз тынычланды. Ләкин ашка кайтканда, әти котырган эт кебек булган иде. Ул энемне бәреп җибәрде. Әнигә балаларны үзең бозып бетерәсең, дип бик каты бакырды. Миңа килеп, сиңа кем кушты, әллә нинди матамалар белән театрда кичәләр үткәрергә ничек оялмадың? Ничек ата-анамның йөзенә кара ягам дип Алладан курыкмадың? Дип бакырды. Мин кызардым, бүртендем, яшьләрем ага торды, әнине кызгандым. Ләкин ни өчендер үземне гөнаһлы хис итмәдем. Эшләрем өчен вөҗданым газабы да сизмәдем. Әти бик озак тулаганнан соң, моннан соң театрга барырга рөхсәтем юк диде. Иртәгә театрга дип алып кайткан билетларны күреп, алардан үчен алган кебек, ваклап ертып ыргытты.